Hayırlı kөн muhterem телевизор караучылар. Караңгы көзләргә кергәндә татар матбуатын күзәтүебезне дәвам итәбез. Иң элек газеталар турында. Илешчә мобилизацияләнүчеләрне озату мизгелләре әле дә кайтаваз булып килеп чыга. Шәһри Казан газетасы бу теманы беренче битенә чыгарып биргән. Чөнки 721 егет төялгән эшелонны озатканнан соң Татарстанда илешчә мобилизацияләрнең чираттагы дулкыны килеп җитте. Ил буенча тагын 40 мең хәрби топларга кирәк икән. Районнардан ир-егетләрне җыя башлаганнар инде. Әлеге хәбәр янәшәсендә Федерация Советындагы бер депутат авызыннан Россиядә армия хезмәтен тагын бер елга азайтып, элеккегечә 2 ел итәргә дип әйттерделәр. Шундый чакта утка керәшин сибене хәтерләткән бу хәбәрне халык ничек йоткандыр, анысы не мәгълүм. Тәкъдим итүче депутатның үз баласы армиядә булдымы икән, әлегә анысы да билгеле түгел. Аның каравы, урыннардан түрәләрнең һәм туганнарының үз балаларын мобилизацияләнми, гади халыкның сыпырып кына алалар дигән моңзарлар Татарстан Дәүләт Советы депутатларына да килеп ирешкән инде. Кемнең кулында, шуның авызында дип юкка гына әйтмиләрдер безнең халыкта. Илләр, кыйтгалар арасындагы мөнәсәбәтләр, рухи кыйммәтләр күз алдында җимерелеп яткан заманда бөтен авырлык гаилә җилкәсенә төшә. Шунлыктандыр инде Ватаным Татарстан газетасы әлеге теманы беренче битенә чыгарып биргән. Газета журналисты гаилә кору өчен нәрсә камашаулый дигән сорауга төрле яктан килеп җавап эзләгән. Яратырга һәм телеңне тыярга дигән булырлар иде бу сорауга безнең әби-бабайларыбыз. Без монда дөнья проблемалары турында сөйләшеп ятканда Әгәҗәр районындагы Яңа Бәзәкә халкы бүгенгәчә юлсызлыктан иза чигә икән. Газета хәбәрчесе шул зар уңыннан районга барып кайткан. Мондый тормыштан соң шөкер иткәнне сизми дә каласың. Журналларның инде 11-нче саны килер вакыт җитә. Шулай да октябрь санындагыларына күз ташлап китми ярамас. Казан утларын укучылар Равил Сабырның Фәхрине үтереп ташладылар дигән детектив романның ахырын укып сөйгәннәрдер. Шулай ук анда Айгөл Әхмәтгалиеваның Без барабыз, ул килмәс повесте белән бүгенге төрек язучысы Якуб Өмәр углының хикәяләре дә күңелгә тиярлек. Безнең Мирас журналындагы кызыклы табышлар, кадерле истәлекләр, гыйбрәтле язмышлар җанында татар рухы булган һәр кайсыбызны уйландырырлык. Шундый язмаларның берсе иганәче Әхмәт бәй Хәсәинов турында. Әтисеннән 5 яшендә ятим калып, татарлар арасында гына түгел, бөтен Россиядә иң бай кешеләрдән саналган Әхмәт Хәсәинов Ырымбурда данлыклы Хөсәйнә мәдрәсәсен булдыра. Илнең төрле почмакларында 20дән артык мәчет мәдрәсә торгыза. Вафаты алдыннан ярты миллионга якын акчасын милли мәгарифне үстерү өчен васыять итеп калдыра. Менә кемнән үрнәк алсыннар иде бүгенге ашкынып акча туплаучы миллионерларыбыз. Укудан һәм фикерләүдән туктамаса дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булашам, исәнлектә күрешик.